Сармашбаш авылында яшәүче Арсентий Тарасовның узган җәйдә бал табышы мул уңыш биргән. Әтәмле балның бер өлешен мобилизацияләнгән зәй ир егетләренә тапшырырга булган. Шулай ук хәрбиләргә дип үз бакчасында үстерелгән суган, җиләк кайнатмасы да алып килгән. Үзебезнең авылдан чәчәкләрдән җыеп алган бал белән сыйламакчы булабыз. Инде таза булсыннар, сәламәт булсыннар. Таза исән имин әйләнеп кайтырга Ходай насыйп итсен. Сармашбаш халкы да илдәге хәлдән читтә калмады. Яше карты бергә җыелып, хәрбиләр өчен маскировка шелтәрләре үрәләр, балавыздан мазлар, окоп шәмнәр ясыйлар. Һәркем үзеннән өлеш кертергә тырыша, ди Сармашбаш авыл җирлеге башлыгы. Сармашбаш авыл халкы бу эштән читтә калмады. Бергәләшеп хатын-кызлар сет күрәләр. Инде 5 сетканы үреп узаттылар. Аңа тикле безнең Филиппова Римма Ахатовна дигән апа аңынчы икене бер үзе бәйләп узаткан иде. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.